Хәерле көн, балалар. Шөгыльне башлар алдыннан мин сезгә бер табышмак әйтермен, һәм безнең дәресебезнең темасы билгеле булачак. Кырлар буш кала, яңгырлар ява, җирләр дымлана. Бу кайчак була? Бик дөрес, көз көне. Бүгенге шөгылебезнең темасы көзге муллык дип атала. Көз иң матур ел фасылларының берсе. Көз көне табигать сары, кызгылт сары төскә керә. Яфраклар саргая, һава торышы салкыная, яңгырлар ява, ә кышлар җылы якка очып китәләр. Көз көнендә бакча кырлардагы игеннәр уңышларны, ә урманнардан гөмбә, чикләвекләрне җыялар. Хайваннар көз көнендә үзләренә кышка ризык әзерли, ә кайсы берләре кышкы йокыга тала. Балалар, әйдәгез уйнап алабыз. Рәсемгә игътибар белән карагыз әле. Әлеге рәсемдә тиен үзенә кышка ризык әзли. Ләкин ул үзенә нәрсә кирәк икәнен белми. Әйдәгез, тиенгә ярдәм итик. Әлеге рәсемдә кишер, алма, чикләвекләр, гөмбә, бәрәңге, кәбестә, кыяр, помидор ясалган. Шушы ризыкларның кайсысын тиен үзенә кышка әзерли? Уйлап карыйк әле. Бик дөрес, тиен алма, чикләвекләр, гөмбәләр белән кыш буе туклана. Мин сезгә тагын бер уен уйнарга тәкъдим итәм. Әлеге рәсемдә Алсу исемле кыз урманга гөмбә җыярга барган, ләкин ул агулы гөмбәләрне аермый икән. Әйдәгез, Алсуга ярдәм итик әле. Рәсемдә чебен гөмбәләре, ак гөмбә, кайын гөмбәсе бар. Әлеге гөмбәләрнең кайсысы агулы булып санала? Әйе, бик дөрес. Чебен гөмбәләре, алар агулы, аларны ашарга һәм җыярга ярамый. Рәхмәт, балалар, Алсуга булыштык. Балалар, карагыз әле. Әлеге рәсемдә әни аш пешерә. Әйдәгез, бергәләп әнигә яшелчәләрне генә сайлап алырга ярдәм итик. Рәсемдә киви, суган, бәрәңге, алма, чөгендер, әфлисун, кәбестә һәм виноград ясалган. Әйдәгез, балалар, яшелчәләрне генә сайлап алыйк әле. Бик дөрес, аш пешерер өчен суган, бәрәңге, чөгендер һәм кәбестә кирәк. Бүген без сезнең белән көзге муллык белән таныштык. Көз иң матур, иң бай ел фасылы икәне турында белдек. Ә хәзер саубуллашыр вакыт килеп җитте. Сау булыгыз, балалар!